Türkiye başkalası Ankara'da 14 saat isemsiz muhtaram tomuşar. Bugün 2025 yılının 23 dekabr seshanba kun. Siz turadan tura efirde Türkiye Ovazi Radyosu'nun Tatar tilindagi topşarını tanlıysiz. Bizim programma 19 metrlik kıska dolqının 15.360 kilo kesişliğinden 42 derece künçağış yönelişindeki Türksat 3 ahım Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi olsa hem kısa telefonlarının TRT Dinna tığna koşumtasından Voice of Turkey Vot East Radio kanalından topşular. Topşularımızdan qobatlağın qozan vaqti bilen saat kişki 8. ortada internet hem yarışnaşa Vot West Radio kanalından tığınlayınasız. Topşuğumuzun bugünkü çaralışında sınga haberlerden soň Tatarstan haberleri programısı bilen bularını bilesizmi yozmasın takdim eterbiz. Türkiye Ovası dolkunlarında sınga haberler. Türkiye Cumhuriyeti Tışkı İşler Ministri Hakan Fidan, Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye armiyasına integrasyasına qoğuluşu söyleşilerde olga kitiş meselesinde tileksiz görünüğünü aytdı. Dimashqda Suriye Tışkı İşler Ministri Esad Hasan El-Shaybani bilen birge çıkış jasovchi Fidan, Suriye Demokratik Güçlerin söyleşilerini tutqarlauda gayıpladı. Suriye Demokratik Güçleri PKK terör uyuşmasından Suriye Türkime bulgan YPG'nin kontrolünde tura. Minister Fidan bundan tış Türkimnin qaybir işenligin İsrail bilen koordinatsiyalavına basım yasıp, bunun Dimashq bilen alып barılgan söyleşilerinin olga kitişi kirte bulup turgun bilgile uzdı. Türkiye, Sudanның paramilitar operativ yardam güçlerinin tınç halkka kurata kılıngan vahşiliklerin keskin rəvişte qayıpladı. Türkiye'nin BMO maxsus vakili Ahmet Yıldız, düşenbe günü BMO İmminlik Şurasında uzgan Sudan oturuşunda, biz operativ yardam güçlerinin tınç halkka kurata kılgan vahşiliklerine keskin rəvişte qayıplıyız hem ziyan görgen tübeklerge aşığış humanitar yardam kursatirge çaqırabız, dip bildirdi. Yıldız, Sudanның dünyada en zor көшіну кризисі кечіруін, Анкараның Фашир һәм Кордофан төбәкләрендәге соңгы вакыйгаларга тирән борчылуын җиткерде. Йылдыз шулай ук 13 декабрьдә Көньяк Кордофандагы Кадук-Лиде урнашкан БМО вакытлы иминлек көчләренең логистика базасына ясалган оператив ярдәм көчләре һөҗүмен дә гаепләде. Әлеге һөҗүм нәтиҗәсендә Bangladesh'tan 6 tınışlık kişi askerinin halak buluğu, 8'inin yaralandığı haber edildi. Türkiye vekili, Türkiye, Sudanның birligin, jir bütünligin, müstakilligin hem beysizligin, tübekke hem Afrikaga qarata prinsipal pozitsiya bizning tip negizlerinden birisi dep sony, dep belgilab uzdi. Berilishga doimiy shishilish bor edik, legitimlik hem dialog aşağına tabılalı. Dip ossiqlovchi Yıldız, berilishlarni to'xtatish uchun regional ham xalqaro inisiativalarini yoqlovlarini aytdi. Ol shulay uq xalqaro jamoatchilik tirishliklari doimiy o'tni to'xtatuga, ondan so'ng keng qirli siyosiy borishga ham javoblilikni ta'min etajak inklyuziv tinchlik borishini aylanirga tegish deb o'stadi. Türkiye'nin Sudan bilen münasebetlerinin devam ettiğini eskartuvchi Yıldız, Türkiye yardım kemalarının ilga yoqancha 10.000 tonna humanitar yardım жеткіруін, xolera bilan kurash uchun meditsina materiallari jibariluін hem 30.000 shotirna yo'lda buluğunu aytdi. Sudan xalqын kuch qo'llanuvi ham o'lim tirnog'idan qutqarga kerak deb bildirdi u. Operativ yardım güçleri 2023 yılının aprelinden beri Sudan armiyası bilen soğuşa. Operativ yardım güçleri 26 oktyabrda 500 gün devam etken qamavdan soň Tönyak Darfur vilayetinin boşqalası Fashirni öz kontrolüne aldı. Bu vakiga tübekte köplep ötürülerge, köçünlerge hem tınçqollaqның azıq-түлікке erişi mümkünligi bolmagan muhitda qalığına getirdi.
Türkiye ovazı dolkunlarında soңғы haberler тыңлайсыз. Газа хөкүмәтенең медиа офисы 10 октябрьдә гамәлгә кергән утны туктатудан бирле Израильнең Газага оештырган һөҗүмнәрендә ким дигәндә 411 фәлистинлеләрнең һәлак булуын, 1112 кешенең яралануын белдерде. Офис хәбәр итүенчә, утны туктату килешүе 875 тапкыр бозылган. Шу исәптән тыныч халыкка ут ачу, артиллерия уту, хәрбиләрнең торак пунктларга үтеп керү һәм йортларның җимерелүе. Офис шулай ук Израильнең ярдәм һәм ягулык китерүнең килешенгән күләмнәрен үтәмәвен билгеләп үтте. Моның хастаханәләрне, мөһим хезмәтләрне һәм торакны какшата торган кытлыкны көчәйтүенә һәм гуманитар кризисны тагын да начарайтуына басым ясады. Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху Тель-Авивка каршы нинди дә булса бер һөҗүмгә бик каты җавап биреләчәген белдереп, Иранга карата ачыктан-ачык кисәтү ясады. Нетаньяху бу белдерүне Греция баш министры Кириакос Мицотакис һәм Көньяк Кипр җитәкчелеге лидеры Никос Христодилидис белән оештырган матбугат очрашуында ясады. Ике ил арасына киеренкелек Израильнең Тәһранның баллистик ракета җитештерүен арттыру турындагы раслаулары белән арткан вазгыятта. Бу кисәтү Израильнең 13 июньдә Иранның хәрби атом тыш һәм граждан курылмаларына һөҗүмнәреннән соң ясалды. Иранның җавап кайтару аркасында АКШның Иран атом тыш курылмаларын нишан итеп алуыннан соң бәрелешләр 24 июньдә АКШ аралашчылыгы белән тәэмин ителгән утны туктату белән төгәлләнде. Украина илбашы Володимир Зеленский Русия белән якынча 4 ел дәвам итүче сугышны бетерүгә кагылышлы сөйләшүләрнең чын нәтиҗәгә бик якын булуын әйтте. Украина дипломатларына мөрәҗәгать итүче Зеленский Украина, АКШ һәм Авропалы уртаклар арасында алып барылган сөйләшүләрдә 20 бәттәлек АКШ тынычлык планы, иминлек гарантиялары һәм икътисади торгызу чаралары мәсьәләсендә мөһим алгарышка ирешелүен белдерде. Украина һәм Русия вәкиллекләре арасында Флоридада аерым сөйләшүләрне үткәрелүе, рәсмиләрнең нәтиҗәләренә җиткерү өчен илләренә кайтуы искәртелеп узылды. Зеленский Мәскәүне көндерү өчен даими басым, санкциялар һәм Русия нефть керемнәренең шекләндерелүенең үзенең мөһимлеген саклап калуына басым ясады. АКШ илбашы Дональд Трамп Джеффри Эпштейн белән бәйләнешле тикшерү досьеләренең файлларының ачып салынуының, аның белән кыска вакытлы яки очраклыгына элемтәдә булган кешеләрнең абруена гаделсез зыян китерергә мөмкин дип кисәтте. Флоридадагы Мэр-Лейго торагында чыгыш ясаучы Трамп Эпштейн белән гаепсез очраклы рәвештә танышкан кешеләрнең фотосурәтләр һәм документлар аркасында зарар күрә алачагын әйтеп, хөрмәткә лаек банкирларны, адвокатларны һәм АКШның элекке башы Билл Клинтонны мисал үрнәк итеп күрсәтте. Трамп мондый ачып сауларны куркыныч хәл дип атады. Хөкем ителгән җинси җинаятчы Эпштейн 2019 елда җинси сәүдә гаебе белән мәхкәмәсе дәвам иткән чакта Нью-Йорк төрмәсендә үлгән иде. Мөхтәрәм тамашачысыз, Төркия авазы дулкындарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү.
Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгенең Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында 26-нчы тапкыр Татар җыры фестивале узды. Тамашачыларны Барс медиа компанияләр төркеменең директорлар советы рәисе Комил Гәрәев сәламләде. Без бик бай, матур табигый телебез булган халык, чөнки безнең бөек шәхесләребез бар. Аларның берсе легендар җырчыбыз, укытучы, профессор, халык җәүһәрләрен тарихка кертүче якташыбыз Идрис Газиев диде ул һәм татар җырының беренче алтын барсын тапшырды. Концертта 40-ка якын артист, Татарстан Республикасының музыка һәм бию коллективлары, иҗади берлекләр чыгыш ясады. Алтын барсынын алган җырчылар исемлегендә Салават Фәтхетдинов, Айдар Галимов, Филүс Каһиров, Вадим Захаров, Иркә, Элвин Грей, Эльмира Калимуллина, Рөстәм Асадуллин, Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм башка танылган сәхнә әһелләре бар. Бухарада 26 декабрьдә күренекле дин галиме һәм мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани турында нәфис фильм төшерелә башлый. Фильмның режиссеры Рамил Тохватуллин белән төп рольне башкарачак артист Булат Гатауллин Үзбәкстанга юл тотты. Безгә фильмның продюсеры Миләүшә Айтуганова да кушылачак. Калган бөтен команданы фильмны төшерәчәк киностудия туплады. Бу фильмның беренче мотор сүзе Бухарада яңгыраячак. Безнең команда Үзбәкстанда 2 атналап эшләргә ниятли, диде Рамил Тохватуллин Татар-Информ хәбәрчесенә. Укытучы дигән тулы метражлы кинотасманы төшерүдә Мосфильм киноконцерны, Русия мәдәният министрлыгы, Үзбәкстан Республикасы мәдәният министрлыгы каршындагы кинематография агентлыгы һәм Татар кино оешмасы катнаша. Дин галименең бала чагы, үсмер чагы һәм аның галим буларак формалашу еллары укытучы кинофильмның сюжет нигезенә ятачак. Аның икенче өлеше Татарстанда төшереләчәк. Нидерланд башкаласындагы Амстердам университетында төрек галиме Әхмәт Канлыдәрә сәясәтче, журналист, җәмәгать һәм дин эшлеклесе Галимҗан Идриси турында фәнни доклад белән чыккан. Бу хакта галим үзе хәбәр итә. Глобаль көнчыгыш һәм глобаль көньяк арасында теләктәшлек, әдәбият, сәнгать һәм ислам дип исемләнгән гыйльми җыенда Әхмәт Канлыдәрә Галимҗан Идрисинең 2 бөтен дөнья сугышлары арасында Германиядә дин белгече, сәясәтче буларак мөһим роль уйнавын сызыклаган. Аның интеллектуаль үсешенә, реформачыл, исламчыл төрки идеяләренә, Госманлы империясе чорында яшь төрекләр белән бәйләнешләренә, сәяси карашларына игътибар юнәлткән. Мармара университеты тарих галиме профессор Әхмәт Канлыдәрәнең әлеге доклады Себерле татар мулласының интеллектуаль эволюциясе дип атала. Узган атнада Сиднейда төрки халыкларының иң зур фестивале Түркфест узды. Ул Австралия һәм бөтен төрки дөнья өчен тарихи вакыйгага әверелде дип хәбәр итә Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте. Фестивальнең үзенчәлеге беренче тапкыр бер мәйданчыкта 12 төрки халык вәкилләре җыелды. Бәйрәм алдыннан тантаналы парад булып үтте. Ул уртак мәдәни традицияләрнең байлыгын һәм төрлелеген күрсәтте. Фестивальдә Русиядән, Татарстан һәм Саха-Якутия республикасыннан ватандашлар катнашты. Яңа Көньяк Уэльсның татар мирасы ассоциациясе фестивальдә инде икенче тапкыр катнашып, бай мәдәни программа белән чыгыш ясады. Концерт программасыннан тыш ассоциация фестиваль кунакларына Татарстан Республикасыннан татар әйберләрен тәкъдим итте, килүчеләрне милли көнкүреш һәм традицион сәнгать элементлары белән таныштырды. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов бөек татар композиторы Салих Сәйдәшев музеенда булды. Ул музыкантның тууына 125 ел тулу уңаеннан ачылды. Бу хакта Татарстан рәисе үзенең социаль медиа сәхифәсендә хәбәр итте. Салих Сәйдәшев музее элек ул 20 ел яшәгән бинада урнашкан. Музей озак вакыт төзекләндерү узды һәм мәшһүр композиторыбызның тууына 125 ел тулу уңаеннан ниһаять ишекләрен кабат ачты. Музейларга рәхим итегез дип яза Миңнеханов.
23 декабрда Qozan гаилә үзәге янында шәһәрнең төп чыршысын ачу тантанасы була. Яңа ел чыршысының биеклеге 35 метрга җитә дип хәбәр итә Qozan мэриясе матбугаты хезмәте. Бәйрәм тантанасында шәһәр халкына, кунакларга интерактив тамаша әзерләнә. Ачык һавада кышкы пейзажлар күргәзмәсе, мәйданда бәйрәм рухында сәүдә рәтләре эшләячәк. Интерактив тамаша гаилә кыйммәтләренә нигезләнгән бәйрәм программасыннан гыйбарәт ди оештыручылар. Күргәзмә стендларында Qozan музей комплексы фондларында саклана торган Әмир Мәҗитов, Илдар Зарипов, Мәхмүд Усманов, Рөстәм Хуҗин картиналарының репродукцияләре күрсәтеләчәк. Qozan яңа ел бәйрәмнәрендә ял итү өчен иң популяр шәһәрләр эшлегенә кергән. Иң күп сәяхәтчеләрне башкала кабул итәчәк. Мәскәүгә илдәге туристларның 20,6% киләчәк. Икенче урында Санкт-Петербург 16,6%, өченче урында Qozan. Татарстан башкаласына барлык ял итүчеләрнең 4,4% киләчәк. Qozanda ял итүгә ихтыяҗ бер елда 26%-ка диярлек арткан. Шәһәр рейтингта 2 пунктка югарырак күтәрелгән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газета, Татар информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Төркиянең иң озын елгасының 10 шәһәр аша үтеп диңгезгә барып җитүен беләсезме? Озынлыгы 1355 чакрым булган Кызылырмак елгасы Төркиянең үз чикләре эчендә башланып һәм үз чикләрендә диңгезгә агучы иң озын агым суы. Ул Сивастан 3000 метр биеклектә башлана һәм Кайсери, Невшәһәр, Кыршәһәр, Кырыккале, Әнкара, Чанкыры, Чорум, Синоп һәм Самсун аша агып Кара диңгезгә куя. Исемен су төсеннән алган Кызылырмак ярларында борынгы вакытлардан бирле Анадолудагы күп цивилизациялар яши. Шуңа күрә үзән тирәсендә тарихның һәр чорына караган кыя каберләре, ныгытмалар һәм күперләрнең эзләрен күрергә мөмкин. Кызылырмак Кара диңгезгә куйган җирдә 56,000 гектар зурлыгында дельта бар. Кызылырмак дельтасы Төркиянең иң мөһим су күп булган җире. Иреле-ваклы күлләр күп булган Кызылырмак дельтасы биологик төрлелек ягыннан зур әһәмияткә ия. 355 үсемлек үскән дельта монда яшәүче сирәк үсемлек төрләре аркасында да игътибарны җәлеп итә. Биредәге үсемлек төрләре арасында төрләре куркыныч астында булган 9 төрдә бар. Дөнья күләм танылган сулы җир булган Кызылырмак дельтасындагы лагуна күлләр, сазлыклар, яр буе кым калкулыклары су кышларына туклану һәм оя кырырга уңайлы шартлар тудыра. Шуңа күрә ул кышларны күзәтүчеләр һәм фотографлар өчен җәннәт булып санала. Төркиядә бүгенге көндә ачыкланган 465 кыш төренең 358-е бу дельтада яши. Кызылырмак экологик мөһимлегенә өстәп 12 бия һәм гидроэлектр станциясе аркасында Төркиянең энергия җитештерүендә дә зур әһәмияткә ия. Буларны беләсезме?
TRT Türkiye Ovazı dünyanın her uçmağında tevlük boyu sizden bilen. Muhtaram tınavçılar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşulары şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tığınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vakıtı bilen kındızgın saat 2'de 19 metrli kıskatılığının 15.360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşine bilen www.trtdinle.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qobatlawın Türkiye hem Qozan vakıtı bilen saat kişke 8. ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen www.trtdinle.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinle koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınılasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram topşular, bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şakir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06-443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sog'lashamiz efirda kelasi uchrashuvga qadar.